Сертификатлар темасын дәвам иттерәбез. Сертификатлар элекке шаққала. Россия сәләмәтлек саклау һәм цифрлаштыру министрлыкларында QR-кодлар гамәлдә кала дип белдерделәр. Күп кенә кулланучылар дәүләт хезмәтләре порталында сертификатларның гамәлдә булу вакыты 12 айдан 6 айга кадәр үзгәрүен белде. Ничек шулай килеп чыккан, ялгышны ничек төзәткәннәр? Тулырак киләсе язмада. Вот смотрите, мой QR-код, подтверждающий, собственно, что я вакцина. Полина Хабибуллина ковидтан прививканы ярты ел элек ясаткан. Вакциналаштыру турында сертификат та алган. Я привилась 3 апреля спутником ВИ, через 3 недели получила вторую вакцину. Мин 3 апрельдә спутник прививкасын ясаттым. QR-кодны берничә көннән соң алдым. Мин аның белән чит илгә дә, шәһәр буйлап та тыныч кына йөрдем. Мәҗбүри вакцинация һәм QR-код булырга тиешлеге игълан ителгәч, тыныч кына бернинди каршылыкларсыз сәүдә урыннарында да булдым. QR-кодның кулланылу вакыты турында хәбәрне ишеткәч, Полина гаҗәпкә калган. Дәүләт хезмәтләрендә вакцина ясату турында QR-кодларның гамәлдә булу вакыты 2 тапкырга кимеде. Бу дәүләт хезмәтләрен яңарту һәм сертификатларның бердәм формасы турында яңа кагыйдәләр сәбәпле килеп чыккан. Я прочитала в прессе, что действие сертификата, то есть срок его годности. Сертификатның гамәлдә булу вакыты 1 елдан ярты елга кадәр кимегәнен укыдым. Дәүләт хезмәтләренә сертификатымның статусы нинди булуын тикшерергә керә алмадым. Миңа нишләргә, эшкә яки сәүдә үзәкләренә керә аламмы дигән сорау туды. Полина кебек билгесезлектә калучылар күп. Дәүләт хезмәтләре порталына керә алмаганнар. Россиянең сәламәтлек саклау һәм цифрлаштыру министрлыклары сайтларында бу уңайдан рәсми аңлатма барлыкка килде. Коронавирустан вакцинациядән соң алынган QR-кодларның гамәлдә булу вакыты элеккечә кала. Россиялеләр дәүләт хезмәтләре порталында вакциналаштырылганнан соң алган QR-кодлар бөтен вакыт дәвамында гамәлдә. Хәзер дәүләт хезмәтләре порталы элеккеге режимда эшли. Россиялылар 8 ноябрьдән кертелә торган сертификатның яңа вариантын ала башлаган инде. Анда прививка датасы һәм урыны, шулай ук кертелгән препаратның исеме дә языла. Элегрәк бирелгән сертификатлар шулай ук гамәлдә. Алар 2022 елның 1 мартына кадәр дәүләт хезмәтләре порталында автомат рәвештә яңартыла. Ләлә Зайнуллина, Инна Данилова, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.